24-28 февральдә Ялтызы чаңгы үзәгендә 2003-2004 елы егетләр һәм кызлар арасында Олимпия чемпионы, атказанган спорт остасы Федор Симашев призына бөтен Россия чаңгы ярышлары уза. Ярышларның ачу тантанасы узышларның беренче көнендә булып, анда катнашучыларны сәламләделәр. Сегодняшняя молодежь, которая здесь стоит, это вы, будущие наши чемпионы. Через год, через два, через три вы надежда и опора Российской Федерации лыжного спорта. Ачу тантанасында ярышларның беренче көнендә призлы урын алучыларын бүләкләделәр. Кызлар арасында 5 чакрым арага ирекле стильдә шәхси узышта Татарстаннан Диана Федюшина җиңүче булды. Ирекле стиль белән 10 чакрым дистанциядә егетләр арасында Свердловск өлкәсеннән чаңгычы финишка беренче килде. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.